Ялкын журналының 2015 жылда февраль сонында шыққан «Тиз қызып кетушән Насиров» дип аталған мәкаләсе. Уйлаштык та, бу юлы әдәби сәяхәтебезне Яшел Үзән якларына юнәлтергә булдык. Элеккеге Зөя өязенең, хәзерге Яшел Үзән районының Олы Шырдан авылында туып үскән галим, язучы, мәгърифәтче Каюм бабабыз Насириның тиздән 190 яшьлек юбилее. Сез аның хезмәтләрен, әсәрләрен дәреслекләрдән укып беләсез булыр. Ә менә үзенең нинди кызыклы шәхес булуын беләсезме икән? Тиз кызып китүчән Насиров. Ала карга дигән әй асыл кош. 1912 елда Каюм Насириның үлеменнән соң 10 ел узгач, татар тарихчысы Габделбари Баттал Йолдыз газетасы битләрендә Насириның исеме онытылырга да өлгерде дип ачынып язып чыга. Бигрәк тә танылган мөселманнар турында даими язып торган Шура журналында телгә алмауларына борчыла. Шураның баш мөхәррире Риза Фәхретдин моны Насири турындагы мәгълүматның аз булуы белән аңлата. Журнал укучыларына мөрәҗәгать итә. Истәлекләрегез булса, редакциягә җибәрегез ди. Каюм Насирине исән чагында белгән берничә кеше җавап яза. Әмма татарлар 40-тан артык әсәр иҗат иткән күренекле шәхесен барыбер яхшылап белмиләр булып чыга. Исеме билгеле булса да, ничек яшәвен, шәхесенең зурлыгын үзе исәндә белмәгәннәр Насириның. Ул гомерен ала карга булып уздырган. Чөнки яңа күренешләргә ишеген шапылдатып ябып куярга әзер татар җәмәгатьчелеге шикелләренә генә сыеша алмаган ул. Урыс Каюм. Насирине үзе исән чакта ук чит күрә башлыйлар. Урыс Каюм, рус агенты, сотлык, миссионер титулларын тагалар. Милли һәм дини йөзебезне үзебезгә бикләнгән хәлдә генә саклап кала алабыз дип, татарларның күпчелеге рус җитәкчеләре, миссионерлары белән дус булган милләттәшләренә шик белән караганнар. Ә Насири рус телен белүне хуплап кына калмый, миссионерлар учагы булган Казан рухи семинариясендә эшләп тә ала. Миссионерлар заказы буенча христиан дини китапларын тәрҗемә итә. Баш миссионер Николай Ильминский белән аралаша. Ильминский шәрыкне өйрәнүче эре белгеч, педагог, Урта Идел территориясендә яшәүче рус булмаган халыкларны христианнашу, чукындыру системасын төзеп яман ат алган кеше. Әмма Насири бер кайчанда христиан динен кабул итәргә җыенмаган. Шулай эшләсә, бәлки, ул чакта татарлар өчен ябык булган рус университетлары ишекләрен ачкан да булыр иде үзенә. Татар календарьларын пиратларча таратканнар. Сотлык Каюм берсеннән-берсе шәп яңа проектлар уйлап таба. Күпчелеген тормышка да ашыра. Башта татар телендә газета нәшер итәргә ниятли, аны әлбәттә рөхсәт итмиләр. Аптырап тормый, татарча календарьлар чыгарырга керешә. Алар халык арасында шул кадәр популярлаша, хәтта пиратларча нөсхәләре дә барлыкка килә. Әмма календарьлар да, ул үз хисабына бастырган китаплар да халкының күңелен эретми. Әдип дәресләр бирүдән кергән тиеннәргә көн итәргә мәҗбүр була. 1871 елда Насири татар балалары өчен мәктәп ачарга кирәк дигән карарга килә. Мәктәптә рус телен өйрәтүне төп бурычларның берсе итеп куя. Аныңча, Россиядә яшәгән татарлар рус телен, рус тарихын, мәдәниятен өйрәнергә тиешләр. Билгеле, татар җәмгыяте моңа әзер булмый. Рус хөкүмәте Насирига ярдәм итәргә әзерлек белдерә, әмма вәгъдәсен ахыргача үтәми. Мәктәп өчен бүлмәне дә зур кыенлыклар белән таба Насири.
Гадәттә мондый бүлмә өчен ул заманда 10 сум сорасалар, Насыйридан 50 сум таләп итәләр. Балалар да даими йөрми. Насыйри аларны укытыр өчен әсбапларны үз акчасына сатып ала башлый, укулары өчен дә түли. Ахыр чиктә мәктәп ябыла. Халык өчен мәгълүмат юк миндә. Һәр эшенә аяк чалалар. Журналист һәм педагог Хади Максуди аңардан татар әдәбияты турындагы мәкаләсе өчен биографик мәгълүматлар белешергә килгәч, Насыйриның җавабы кискен була. Үз язучыларын танырга теләмичә, ач үлемгә дучар иткән халык өчен биографик мәгълүмат юк миндә. Ялгызлык аның тормыш юлдашына әверелә. Хатыны да, гаиләсе дә фән була. Танучылар, ихтирам итүчеләр дә очрый әлбәттә. Аеруча шәкертләр, приказчиклар, рус миссионерлары үз итә Насыйрине. Әмнә шул замандагы татардан булган гыйлем ияләре, сәүдәгәр меценатлар, шуңа Насыйрига гомерен ялгызлыкта һәм фәкыйрьлектә уздырырга туры килә дә. Улуг мәгърифәтче һәм акыл иясен соңгы юлга озатырга да берничә туганы белән тугры шәкерте генә килә. Урам сөйләшер урын түгел. Авыр холыклы кеше була ул. Үз сүзле, кешегә ярашмаучан. Күп кенә замандашлары шулай сүрәтли. Дөрес, тормышын басып киткән борчулардан, кагылу-сугылулардан киезләнеп, картайгач кына шундыйга әйләнгән Насыйри диючеләр дә бар. Фатуга төшүдән кырт кисеп баш тарткан, үзен бик килбәтсез дип исәпләгән. Әдипнең уң күзенә ак төшкән була, ә сул күзе тумыштан күрми. Тарихчы Җамал Валиди Насыйрине болай сүрәтләп калдырган. Насыйров тиз кызып китүчән, нервлана торган әкәмәтрәк бер әдәм иде. Кешеләр белән аралашырга яратмый, аларны үз тарафына аударуны кирәк тапмый, җумылып яши. Гомере хатынсыз, балаларсыз, кечкенә генә фатирда узды. Янында хезмәт итәр өчен малайлар тота. Тик алардан гел разый булмыйча, тегеләр даими алышынып тора. Һавалылык атлап йөрешенә үк чыккан була Насыйриның. Урамнан барганда башкаларга игътибар итми, гүя алар бөтенләй юк. Татар бистәсенең башка халкы кебек, сәлам бирергә, гапләшеп чыгарга кибетләргә дә кереп йөрми. Танып алып сүз кушсалар, кешене фатирына чакыра торган була. Узып барышлый сөйләшүне җене сөйми. Җәен пустаудан тегелгән казаки сафьян итектән йөрсә, кышын төлке тун һәм камчат бүрек киеп ала торган була. Шагыйрь Гали Чокрыйның улы Гарифулла Чокрый 1879 елда Каюм Насыйри белән очраша. Аны иң гаҗәпләндергәне Насыйриның әңгәмә буе бер туктаусыз папирос төтәтеп утыруы була. Вакыт-вакыт Насыйрине төрле мәҗлесләргә чакыргалыйлар. Ул килсә, тын гына бер почмакта утыра торган булган. Әңгәмә бәхәскә кушылса да, тыйынкы итеп, дистанция саклап сөйләшкән. Бер кайчан да тулысынча ачылып бетмәгән. Замандашлары аның кычкырып көлгәнен дә хәтерләми. Сирәк кенә тыйнак җылмаеп куя торган була ул. Рәссам, кулинар, табиб. Китап төпләү, көзге, агачтан җиһазлар ясау, электр ярдәмендә әйберләр көмешләү, слесарьлык эшләрен яхшы белгән. Аш-суга оста булган. Бу һөнәрләрне башкаларга да өйрәтү теләге белән китаплар язган. Һаман утырып язу ялыктыра, кан оеша. Мин һәр көн 1-2 сәгать эшләп, бу кораллар белән үземә кирәкле әйберләрне ясыйм ди торган була Насыйри. Карта сызу, рәсем төшерү кебек эшләргә дә сәләтле була. Карталарны үзе чыгарган календарларга урнаштыра. 1878 ел өчен чыккан календарда
Җир шарының көнчыгыш яртысының картасы. 1879 елда Россиянең Европа өлеше картасы, 1881 ел календарында Казан губерниясенең бөтен авылларын күрсәткән карта дөнья күрә. Гомумән, Насыйри сәнгатьнең һәр өлкәсе белән азмы-күпме таныш була. Музыка тыңларга ярата, берничә музыка коралында уйный, стенасында балалайка, скрипка эленеп тора. Кубыз һәм курайда яхшы һәм матур итеп уйнавы мәгълүм. Халыкның сатып алынган дарулар белән мавыгуына эче пошкан аның. Үз туфрагыбызда үскән файдалы дару үләннәре барда, моны акылсызлыкка тиңнәгән. Үзе паралич сугып үлеме якынлашкач, табибларга мөрәҗәгать итми, физик күнегүләр системасы булдырып, үзен-үзе дәвалый. Ток ярдәмендә дә дәваланып карый, хәтта күпмедер вакытта аякка да баса. Соңгы көннәренә кадәр гыйльми эшчәнлеген дә, иҗатын да, кул эшләрен дә ташламый. Ул 1902 елның 20 августында 77 яшендә Казанда вафат була. Мәкалә Ялкын журналының 2015 елда чыккан февраль саныннан алынды. Аудиоязма audiokitaplар.com веб-сайты тарафыннан ясалды.